Эй Раббым, син мине сынап карадың, мине белдең. Утырганымны да, торганымны да, уйларымны да ерактан белеп торасың. Йөримме мин, ял итәмме, син гел минем янда. Бар юлларым сиңа билгеле. Мин әле авыз ачып та өлгермим, син, Раббым, әйтәсе сүземне инде беләсең. Алдымда да, артымда да, һәр ягымда син. Өстән дә синең кулың мине саклый. Хәбәрдарлыгың минем өчен бер мөгъҗизадыр. Көчем аңым җитмәслек бейеклектә. Синең рухыңнан мин кая китә алыйм? Хозурыңнан кая кача алыйм? Күкләргә күтәрелсәм, син анда, үлеләр дөньясына төшсәм, анда да син. Әгәр мин таң канатларында көнчыгышка очсам, я диңгезнең аръягына, көнбатышка китеп урнашсам, анда да синең кулың мине озатып йөрер, уң кулың миңа булышлык итәр. Әгәр мине караңгылык яшерсен, яктылык төнгә әйләнсен дисәм дә, караңгылык синең өчен караңгылык түгелдер. Төн синең өчен көн кебек яктыдыр. Караңгылык та, яктылык та бер тигездер. Барча эчке агзаларымны син яраттың. Анам карынында җыйнап, миңа кыяфәт бирдең. Сиңа рәхмәт укыйм, чөнки син мине искитмәле итеп яраттың. Эш-гамәлләрең мөгъҗизалы, моны мин яхшы беләм. Җир тирәнлегендә укмашкан чагымда, яшерен рәвештә кыяфәт алганда, минем сөякләрем синнән яшерен түгел иде. Яралгымны син үз күзләрең белән күрдең. Минем дөньяда яшисе көннәрем синең китабыңа мин туганчы ук алдан язып куелган. И Аллаһы, синең уй-ниятләрең миңа бик тә кадерле. Алар исәпсез хисапсыздыр. Санасаң, ком бөртекләреннән дә ишлерәктер. Уянган чакта да мин һаман синең янда. И Аллаһы, яманнарны юк итсәң иде син. Әй кулы канлы бәндәләр, миннән ерак торгыз. Алар синең турыда ялган сөйлиләр. Явызлык кылып, сиңа каршы баш күтәрәләр. Сиңа нәфрәтлеләргә миңамы нәфрәт белән карамаска? Сиңа каршы баш күтәргәннәрдән миңамы җирәнмәскә? Үтә бер нәфрәт белән күрә алмыйм мин аларны. Кан дошманы булды алар минем өчен. И Аллаһы, сына мине, күңелемдәген танып бел, өйрән мине, уй-ниятләремне ачыкла. Тикшереп кара, хәтәр юлда түгелме мин? Мәңгелек юлыңа мине турыла.